Selam dostlar, benim ismim Züberjet, lekin şın ismim benim Jessica. Mındağı dostlar mena Züberjet dip müracaat eder, şuna siz de mena Züberjet dip eyte alasız. Men özüm Amerikadan keldim, Tatar estradaсын qutqarırga. Bugün biz Tatar radyosunun 20 yıllığı oңайынан Orşada kişki jıyında. Сәлеметсез. Sizden ezgine soru alırga bulamam. Siz mында не işлейсіз ул? Готовимся к открытию. Bu balalar mында менә siz аларның хореографы инде булып чыга. Мында ике коллектив, берсе Аллегра коллективы, берсе Сөембикә гөлләре, Сөембикә коллективлары. Безне бу елны язганнар иде гимн, Орша баласы гимны и бийбез инде. Молодцы. Алар инде мында үзләре дә теләп килгәннәрдер бит инде бергәме? Конечно, конечно. Никто никого никогда не заставляет. Мы не можем никого заставить. Нәкъ шулай. Желанием всегда все сделать, потому что любят свою хореографию, танцы. Нәкъ шулай. Бездә дә шулай. Нәкъ менә как с прививкой инде малай. Мөмкинме сезгә сорап бирергә? Сез менә монда теләп килдегезме үзегез бирергә? Ие. Теләп бийсез әйме? Беркем дә мәҗбүрләмисезне. Юк. Юк, ярый, молодцы, молодцы. Сез дә шулай ук үзегез теләп килдегезме бирергә? Ие. Молодцылар. Ярар, уңышлар сезгә ярыймы? Әйбәт иттереп выступать итегез. Менә монда безнең Линар. Линар инде безнең монда җырларга дип килде. Шулаймы, Линар? Әйе, Мен сиңа күпме сум акча түләсәм җырламыйсың? 500 Чынлап, мең. 500 мең? Әйе. Син шуның кадәр үзеңә бәялисең да? Яни мин ни булды җанашым дигән җырның нинди хит икәнен беләсеңме син? Юк, ишеткәнем дә юк. Кайда җырлаталар соң аны? Бөтен радиостанцияларда, хәтта менә рус телендә сөйләүче радиостанцияларда әлеге җыр хит булып бара. Балакаем, бу синең хыялыңдыр инде, әйме? Бу чынбарлыкка бер генә дә Арша ошамаган. ягыннан булгач шундый хыялы инде. Исәнмесез? Сез бүген монда нәрсәгә дип килдегез? Малайга спорт комплекстан диплом бирәләр. Спортта заниматься икән өчен. Тэквондода заниматься. Сез аны карарга дип килдегез инде монда, әйме? Шуны карап килдем. Сез нигә монда утырдыгыз? Менә бу кызыл урындыкка. Тегендә әнә сары урындыклар бар, бүтән урындыклар. Бу ниндидер үзенең бер айрым Җил күбрәк. җил күбрәк. Рассчитали, әйме барсында. Туктагыз, тукта, мин дә төшәм, мөмкинме? Исәнмесез? Егетләр, сез нишләп бүген ак рубашкада сез выпускнойдамы әллә? Yok, Туйда? Кемнең туйы? көрәшчеләрнең. Көрәшчеләрнең туйы. Мине дә чакырасызмы? Миңа да ярыймы? Рәхмәт, бик зур. Төшердегезме? Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгыннан шундый паспортлышлыгы яшьләр Тәмле. категория Рәхмәт. Каян алдың? Ничә яшьтән башлап Бирделәр. Официаль бараның Китереп бирделәр. Китереп бирделәр. Миңа да шуап килеп бирсеннәр. Кемгә әйтергә? Белмим, кемдер менә шуннан китереп бирде инде. Эзләргә кирәк. Ай шахырсы син аша ди. Рәхмәт, бик тәмле. Исәннәрмесез? Сез монда шашлык сатасыздар бит. Шашлыгыгыз тәмлеме? Бик тәмле. Менә теге якта әйтәләр, шашлык тегендә тәмлерәк диләр. Кайда тәмлерәк? Бездә тәмлерәк. Сездә тәмлерәк. Нәрсәсе белән тәмлерәк соң ул сезнең? Потому что безнеке свежий, шуңа күрә бик тәмле. Алардан не свежиймы? Юк инде белмим аларны каян беләм инде мин. Шулай дисезме? Кап карайбыз алайсың, әйме? Ярар. 100 граммы, 100 граммы 110 сум. Кыйбат. Бик тәмле, ит булсын да сыйңа тагын. Арзан да булсын. Дөрес әйтәсез, тәмле дә булсын, арзан да булсын. Ярар, тагын нәрсә тәмләйберләр сатасыз? Бүтән нәрсә бездә муравейниклар бик тәмле. Ага. Самса генә кайнар пешкән бик тәмле, Сабантуй рестораны пешерә. Бик тәмле, искиткеч. Күчтәнәш иттереп кенә алып китергә ярамый инде, әйме? Ярамый акча, бар да акча. Дөрес эшләйсез, ярар. Эшләгез. Кызлар. Исәмез? Телефоннан сөйләшәсез. Ярый, сезгә алайсаң сорап бирәм. Шашлык ашадыгызмы соң әле? Юк, әле ашамадык. Беләсезме, шашлык кайда тәмлерәк? Кайда? Әнә теге пешмәктә. Әнә тегендә апаяң сатмый, яме тәмлесен. Ярый. Тегендәге сәйбәтрәк. Шунда бар, ашарбыз. Ашагыз ярыймы? Тәмле булсын. Сәлам. Исәнмесез, егетләр? Сезгә сорап бирергә мөмкинме? Менә монда балалар гына шуамы, безгә дә ярыймы улларга дамы? Нишләп ярамый улларга? Нишләп? Мин вообще ябык, мин авыр түгел. Миңа гына ярыйдыр бит инде.
Кыз, мен хатын кыз буларак, сез миңа рөхсәт итәргә тиеш. Мен вообще Америкадан килгән. Мен 47 кило. Мине генә Мен сез белән сөйләшмим. Назлыгөл, син бүгенге мәҗлестә, минем исемем Зөбәрҗәт, менә монда язылган. Бик та шатым, мен сине күптәннән беләм. Менә Назлыгөл, син бу мәҗлестә алып бар өчен, дәйме? Күпме сум акча мисия түләсәм, син алып бармаска риза. Яки әйдә алмашынабыз, син миңа түлисең, мин алып барам синең өчен. Юк, беләсеңме, мин башкасын әйтә алам. Мин бүген хәтта бушка да эшли алам, чөнки мин арчаны яратам. Шуның кадәр үк менә. Булмады икән синең белән сөйләшеп жарар. Бәлки 1000 тәңкәгә сөйләшербез. Илнар. Моның исеме Илнар бу җегетнең. Аны беркем дә белми. Хәзер таныштырып узабыз. Мин Илнар булам, гади Казан егете. Татар радиосында эшлим. Рәхмәт. Эшең ошыймысың? Бик. Монда нәрсә эшләп йөрисең? Менә бикләп куйдылар килгән име әле. Чыгармыйлар бер кайда. Дискотека алып барам кич белән. Сиңа түлиләрме моның өчен? Әлбәттә. Күпме әсер булмаса? Бер 4 фатирлык җитә. Менә шулай эшли Татар радиосының алып баручы 4 фатирлык акча алып эшлиләр. Ә Назлыгөл бушка эшләргә дә әзер. Назлыгөл бераз гына ялганлый. Минеке 4 фатирлык булса, Назлыгөлнеке бер 8 фатирга җитә. Эй! Әйдә тегендә. Балалар! Мөмкинме сезнең белән уйнарга? Ну, ярар инде. Мин футболны бик каты яратам, и вообще шәп уйныйм. Вообще шәп. Әйдә. Әйдәгез сез миннән талысыз. Бир әйдә. Бир. Әйдә. Ой! Мин таламакчы идем такта. Дип әйдә, дип. Яраткан уеным футбол дип ялгышканмын ахыры. Яраткан түгел икән. Сезне сәхнәгә чакыралар, барыгыз, менегез. Сез түгелмени? Аф итегез, ярыйм. Нигә рошасыз баланы? Сәмс, орышмыйбыз, кем кызы дим? Кем кызысың син? Ләйләнеке. Әни кызы. Ләйләнеке дә әни кызы булса да ярый. Сез монда нәрсә карарга килдегез ул? Дискотекага килдик, яшьләргә. Сез яшьләр, бис. Сезнең янда бисәм ярыймы? Обязательно. Ярый. Миндән ярак китмәгез. Сезгә биргә ярыймы? Ярамый. Илвер, исәнмесез? Сезгә бер-ике соравым бар иде. Менә сез татар эстрадасының иң популяр җырчысы. Әйтеп китегез әле. Популяр булу җиңелме? Җиңел түгел. Авырлыгы нәрсәдә? Авырлыгы Мен әле бик популяр түгел бит әле, яңа гына чыгып ятам. Инде популяр түгел. Менә ничек Мәскәүдә Ольга Бузова популяр, сез татар эстрадасында бик популяр җырчы. Сезне бөтен җирдә җырлаталар. Шулай бит инде. Алла бирсә, җырлаталар. Менә мин сезнең бер җырыгызны яратам, ул менә шулай популяр. Әйдәгез, бергә җырлыйк әле. Сез башлагыз әйдә. Җилләргә сөйләсәм серемне, никалар тарата дөньяга. Онытты сагынмый дисәләр, тыңлама, тыңлама, тыңлама. Белмим шул бу җырны. Но бик матур, бик популяр. Рәхмәт бик зур. Рената, исәнмесез? Менә кулыгыздан тоттым, тотасы килеп китә. Утырыйм әле, бигрәк әйбәт. Карагыз әле. Менә минем исемем әйме? Джессика. Ләкин мин үземне Зөбәрҗәт дип йөртәм. Сезнең исемегез Рузилә, сез үзегезне Рената Т дип йөртәсез. Нишләп алай? Инде мин аны бик күп сөйләдем, моның историясын әйме. Рената исеменә мин кичкенәдән гашык булып үстем. Ренат минем әтием, әти дигән кушымтасы әти дигәннән алынган. Ренат әти, Рената Т. Аңлашылды. Сез бүгенге концертта катнашачаксыз инде, җырлаячаксыз. Әйе, ала бирсә. Ничә җыр җырлыйсыз? 2. Көтеп алабыз алайсаң сезнең җырлаганыгызны. Сез монда концерт карап торасыз инде, әйме? Әйе.
Сіз еш буларак, бейсіз, мында қатнашасыз, ойындарда тәмлей-бірлер ашисыздыр дейме? Тырышабыз. Тағын нәрсе үшін келдіңіз? Детей развлекать пришли. Оларға ұшимысың? Сұрағыз үзлерінен. Балалар сізге ұшимы? Өзігі сілеп келдіңіз дейме? Ділеш бүрейләділер ме? Әтең тұтып тұра өне бірге де рұқсат етмей, концертта қарарға нетмей. Жа, ұялдыралар әлі. Әтең негізден тәмлей бірлер олдырығыз ярый ма? Әбірем, міне сен қазір отпускта, лайықлы отпускта, нихайет, Татар радиосының тыңлаушылары сенен yol әйтәлі. Не үшін сені шу қадар яратып бітірмейлер ол? Чөнки мин матур, чөнки мин акыллы, чөнки мин Рәшундай. Бар яқтан да ұста. Бәлки. Ярый. Шуңа күрә мине сөймиләр. Қарайлы міне сен жырлайсың да, пародиста, юмориста, қойсы үлкі сенің нашарак келіп шыға. Сварка. Ливер исәмісіз, сізге сұрау берге ярый ма? Мен сізне өзімнің туйыма жыршы боларақ шақырасым келе. Сіз келесіз ме? Шақырсағыз келербіз, бұш күннерібіз болса әлбәтті. Сіз көп ме оласыз? Онсы шығыш ясауға қарап, уақытына қарап, егер бұш күн болса, егер келерге мүмкіншілік болса, бір генә выход ясарға керек болса, мен қолса қимет болмас, сөйлешірбіз бәйесін. Ярар, сөйлешірбіз алайсың, келіштік, мұнысы соңырақ. Міне, нешіп сізді бұйыл собан туйларға жырларға шоқырмадылар ол? Кім әйтемін, шоқырмадылар деп? Әбірей Хабіриев әйтті? Йо, әбірей білен біздің бәлкім ішлерге туры келмегендір, бәлкім ішлерге насип болмағандыр біз. Шүпрәлі яқларында болдық, Сорман яқларында болдық, Тоқойсы яқларында болдық, мекен қаралы еске чіріп. Қой біш яғында болдық, әлі әгір жиоқларында болдық, көптен түгіне Ижауға, Сабантойға барып қайттық, шайбыға Сабантойда болмадым деп әйте алмайым. Алайсаң, әбірей олдаған екен мені. Шакур, міне меңа келіп зорланалар бит әлі. Шакур өзгерген дейлер. Нәрсе болды сізге? Үзгәргән ничек? Міне өзгерген, міне білмейм, нешік өзгере олам екен кіші. Қияфеті, тұтышы. Өзіңіз нешік ойлайсыз, міне нәрсе сізде өзгерген? Иленгәч бераз киңлеккә үсә башлаганмындыр, бәлки шулдыр. Бәлки жолдыр. Ярый, міне сіз Салават абый жырына, Салават абый, клипқа Салават абыйны шақыр алдыңызмы соң иде? Әлегә юк, тик минем уйлавымча Салават абый ахырсы аңлап бетермәгән, клипта төп роль уйнарга түгел, катнашырга гына кирәк бераз гына. Бәлки сөйләшеп бетеребездер әле, бәлки. Қараңыз, менің шундай тәқдим бар. Салават абый ризалашмаса, сіз Әбірей Хабіриевні шақырыңыз. Ол менә деген пародировать етіп бере ала. Аның барыр концертлары да yok. Без барлык Салават абыйны пародировать иткән кешеләрне шакырырбыз мөгаен. Кастинг. Решат, сәлем. Киінесің ме? Тәтишкеден ала тұрыг әлелайсың. Қай башлағыңардан аламан әрі сен айемі? Решат, міне сені Золотой голос Татарстана деп жүртелер енді. Басқыфқа теңілеп. Білесің ме не үшін? Кім ете аны? Бүтін кішіден Шакур бая шулай айтты. Бик зур рахмет, зурлағандар үшін. Білесің ме не үшін? Жырлай білген кәдір енді ол? Шулай деп білесің дейме? Ну ярар. Қарайлы, міне мен сен білен дуэт жырлысы келе. Көптеннен қияланып жүрейм. Мен бұғаша матур жырлайым. Жырлап көрсетейм ме? Айда? Туған күн, ғұмыры бәйремі, туған күн, изге күн ол, сәлемет бұл қайғы күн. Сеңа бұйылғы Сабантуй ұшый ма? Демек сеңа мұнда бүтін бұлған шушы ойыншықлар, мұндағы бүтін бұлған батутлар, сен шында бүгін секірерге, бүтін ойыншықларына питерге ойлысың дей ме? Рахмет сеңа бек зор. Сіз мұнда нәрсеге деп келдіңіз? Мен хатыны белән килгәнем. Қоя хатынығыз? Монда кайдыр жүрей. Бигрәк икән хатынығыз сезне бала белән генә калдырып киткән. Ну ярар. Әле сездән сорыйм әле. Менә сезне күрүгәме сразу шунда менә егет кеше менә шушы матур кызны кулына күтәреп ала алыр микән? Күтәреп тора аласызмы? Әйдәгез әле. Менә күтәрәсең дәйме? Бер-ике приседание ясап ал. Әйдә. Сиңа спортта була яшьләр көне бит. Әйдә.
Ayda, 1. Ishton yirtilmasa. 2. Молодец. Qo'y, tushira qo'yma. Молодцы. Aydaga salamlar, bormi kimga salamlar? Salamlar boltaşaklarına. O'shada boltashoqlardan salam jiberasizmi? Qozonlarga salam. Kim bilar bizni? Kimlar sizni bilar? Туганнар, дуслар, иптәшләр. Boltaşka Nazipovlarga salam bek zo'r. Qizlar, yo'q. Qizlar, sizga so'rov. Mana siz shunday motorlar o'zingizda, biyib juriysiz. Sizga shunday so'rov. Mana biyushi bo'laroq, jirli, biy bilmay turgan kishilar yonida biyib jurinishi kerak. Bek rahat. Olar biyi boshlaydi, jirli boshlaydi. Bizga qarab öğretemiz bir. Kimlar mana biyib bilmay sizningcha? Sen? Men jirli da bilmayman, ola ekan. Kim jirli bilmaydi deb o'ylaysan? Men. Sen. Bek yaxshi javob qizlar, siz prosta super biyushilar. Eshat, mumkinmi sizdan so'rab olargan? Esanmisiz? Aytingiz alizi qarashin. Nishapsiz qomon ilana olmisha tilmirasiz. Bu menga bek ko'p bela turgan so'rov, hali baga kerak to yurib qolgan. Yoshlar bitta 30 da to'tirayga endi bir. Siz qayerlisizmi? O'shar. Rahmat. Yari, anarsin so'rovimni olib bitirib olaysan, yaraymi? Yara kelishdik. Aydar, davay. Ay. Matur qizlar bilan Aydar, mana sen shu matur kostyumlaringni har vaqtda da qo'ya tiktirasan. Ko'pmi so'mga? Sotib olamiz. Sotib olasan, tiktirmaysan. Yo'q. Seni mana bek motor biy deylar, ayma, hali shunday motor biyushi qizlar yonida. Aydangiz biror motor harakat yo'qsa hali kameraga biygali bizda. Aydagiz. Qizlar ko'rsatingiz, butun. Nechek? Bo'ldi, rahmat Bekzo. Все. Men tezgina Eshotga so'rab beramda ketaman, qizlar. Eshot, sen butun qizlar bilan quchoqlashib chiqding endi menda. Yo'q, sen endi menga uylanasan, aymi? Bo'la, uylanamiz deya. Eshitdingizmi? U menga uylanam deb aytdi. Qarala, mana sen aytdilar, men Oydar aka butanda вообще shabrak biyising deb aytmi? Ayda bir движениеni yosib olaylik hali kameraga. Ketdik. Ayda, tak. Ayda mana bo'lay. Siz nima qilasizmi? Birga mana bu prosta bilan ishikni lavayini aytib olamiz. 1 2 3 4 ayda tengda munda. O'ttak. Oldadilar. Meni, пожалуйста, anataga pishmoqqa iltib qo'yingiz hali. Anataga qadar. Bilasizmi? На нем что ли? Aya. А меня штрафуют, нет? Kim? Полиция. Yo'q endi. Men tutunib boram sizga. А зачем? Menga anataga pishmoqqa borga kerak. Обязательно что ли на самокате? Aya. Iltasizmi meni? Ну, не знаю. Aydagiz, o'tiram? Она вот это разъебывает. Bossam olaysan. Siz meni qo'lga olasizmi? Yo'q, ayta olmayman. Iltmaysiz. Нарушение было. Yaratlar. Yo'q, rahmat, borib yetaman o'zimgina. Rahmat. Извините, пожалуйста, ладно. Yarar. Bog' простит, balaqayim, Bog' простит. А я запомню. Salam, intervyu olg'alaydi. Har vaqtda da sizning ikkingizdan intervyu olalar, aymi? Bu yil men ayrim olam sizdan. Mana sen ko'pmi so'm o'qsha to'lasalar, sen jirlamas hozir. Ko'ngildagi hislarni, ko'ngildagi ishqi kechirishlarini bir nindi oqsha bilan da qoplab deb bo'lmay, umid endi. Mana oqsha bersalar, menda suylashirga kerak. Umuman vobshetga dush kirganda da mo'shada, juvonganda da jirlamasqami, ili sahnadami? Umuman sahnada. Anday summadagi ko'lamdagi oqsha hali yer sharinda yo'q. Anlaşıldı. Men sen mana bilasan bütün jurlaringda yaratam. Bigrak tamnatiga qo'ysi qo'yinda qo'ysi sen ayira olmay tikdir. Endi meni sahnaga olib chiqqan jirlarning birisi. Men u jirga bek zo'r rahmatli. Ham u jirdan boshqa men o'zimning ijodimni ko'z oldimga keltira olmayman. Bik motor jur. Gulnoz senga kelib jetdik, yoriyali Ilsur ketdingmi? Hozir senga beraman. Mana sen bilan uyda birga, sahnada da birga o'rmadingmi? Xotin-qizga bularaq aytali. Men bit sizning angamani eshitdim yo'g'ag'ina ko'pmi oqsha bersang shuning uchun jirlamasing degan kibigrak. Mana menim erim 100% ko'p bitirib oqsha ishlasa men jirlamasam. Shab ayting. Joydirib
kokteyl içip kine ide otururum alayım. Менә ул бер интервьюда Эмиль сурайткан иде, бик күп акча эшләсәм, мин хатыныма машина алып бирер идем дип. Хәтерисеңме син интервьюны? Син менә нинди машина теләр идең? Markasını aytırık. Әйе. Üçü ıl maşını alıp bire de şundan. Бетте, йөрисең шуңа куанып утырасың инде. Карале Рамил, без бүген синең туган ягыңда Арчада име? Борчыласыңмы? Әлбәттә, ул бит теге туганнарың яныңа йөргән кызыңны алып кайткан кебек нидер чара эшләү. Борчыласың, ояласың, шатырлар микән, юк микән дип нәрсә дип әйтерләр икән дип. Менә шундый хис кичерешләр минем иштә. Ә син монда йөргән кызыңны алып кайтканың бармы соң? Арчагамы? Әлбәттә бар. Син менә монда җыелган бөтен кеше дә сине беләме? Yok ben bilmiyorum. Aşağı kalkıp bir şey kalır. Biz burada kup kişiler var diye getirdik. İftarda kutlama kişiler var. Burada tıraş kalkın. Hatta iftarda kalkın kalkın kişiler var. Çünkü aşağı tıraş kup kalkın yaşayan rayon. Ә син монда нишлисең бүген? Ali'de meclis direktörü gibi çağırdı. Bizim tıraşlar var. Bir şirkette işe alıp barışan bir şey şirkette. Yana liginden Tatar Rebire Şakur bilen birleşik şirketler katıldı. Син булдырдың дип уйлыйсыңмы? Мин әлбәттә үземне булдырдым дип уйлыйм, ләкин һаман сайын үземне мактап торырга ярамый бит, әйме? Борын үскә шилергә мөмкин. Шуңа күрә булдырдым, ләкин әзрәк хаталар бар дип әйтик без. Булат, мин сезне танымый да торам, улыгайып та киткәнсез әзгене. Әйе, сез монда концерт караргамы, Сабантуй караргамы, яшәргә караргамы, җырларга килдегезме? Яшьләр арасында шул яшәргә килдем инде. Олыгайып киткәнсез дигәч, әле әзрәк актуализаторлар бар яшьләргә. Җырларга килдем. Мин мәни сезне бик җарата. Концерт биткәч алып кайтсам ярыймы сезне үзебезгә? Кая ул? Ерак. Өйгә, Түбән Камага. Ерак бармыйм. Бармыйсыз? Ну ярар. Әйдәгез монда ату сәхнә янында ишетим. Рафис, сез монда нәрсә эшләп йөрисез? Мин монда концертта бір-ике җырларга килдем, җырлатсалар. Аңлашылды, ярый, уңышлар сезгә. Менә мин беләсезме, минем исемем Зөбәрҗәт. Мин үзем Америкадан килдем, әйме? Татар эстрадасын коткарырга. Ничек уйлыйсыз, ничек коткарып була татар эстрадасын? Татар эстрадасын уже коткарып булмый. Ул все кузгалды, китте. Сездән башланган инде бу. Татар эстрадасы дип нәрсәдән коткарырга буласың? Мин сорау бирим әле үзем. Ну, ничек инде менә җырлардан ниндидер? Ну, татар эстрадасын коткарып була начар тамашачыдан. Яхшы җырлар ясап, матур җырлар тудырып, әйбәт тамашачыны җәлеп итеп була. Мин үзем дә аңламадым нәрсә икәнне. Нәрсә икәнен аңламадым, ләкин әйттем, әйме? Ам матур сүзләр булды ахсы. Бик матур булды. Мин аңлаган кеше кебек басып тордым. Кил монда! Все, туттым ниһаят, миннән кача алмыйсың. Илнат, әйт әле, пожалуйста, нишләп син менә җырлаганда әллә нинди хәрәкәтләр ясыйсың? Син авырыйсың, что ли? Мин әллә нинди хәрәкәтләр ясам, менә күңелем ничектеле шулай бирергә тырышам. Авырмыйсың, все нормально? Мин шулай чувствую. Ярый, кара менә синең популяр җырчы диләр инде, әйме? Поклонницаларың күп, әйе. Менә әгәр дә сиңа әйтсәләр, әйме, мин сине яратам дип, нәрсә дияр идең? Миңа әйтеп көндә әйтеп торучы бар. Кем? Бик күп кешеләр әйтә, мин сине яратам дип. Мин дә әйтәм, взаимно дип. Ә хатының? Яратам дип. Әлбәттә. Көнләшмиме? Юк. Бөтен кешене яратасыңмы шулай? Бөтен кешене яратам. Менә монда 3000-гә якын халык җыелган. Аларның барсын да мин яратам. Һәр мине? берсе аерым-аерым. Сезне просто обожаю. Саш син дә. Кочаклыйсыңмы мине? Әйдә. Дуслар, без сезнең белән Арчада бүген яшьләр көнендә идек. Сезнең белән Зөбәрҗәт иде, шуңа күрә лайклар куегыз, безгә язылыгыз, безне карагыз һәм безне тыңлагыз. Пока-пока.